Хайырлы кич, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов. Алгатаба бүгенге төп темалар хакында. Җир асты чыгу юлларының кайберләрендә төзекләндерү һаман дәвам итә. Ремонт эшләре кайчан төгәлләнер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Менә бу тополлар бикне инде яман. Җәен мамык ышкан көчле җилләрдә ботаклар тәрәзәләргә бәргән. 27-9 йорт янында туплыларны кистеләр. Газета журналларга язылырга өлгер. Россия күләмендә абунәчеләр 10 көнлеге башланды. 200-гә якын спортчы арасында ярышып 5 медаль яуладылар. Чаллы көрәшчеләре Казанда зур уңышларга иреште. Җир асты аша чыгу юлларының кайберләрендә төзекләндерү эшләре әле дә дәвам итә. Гәрчә төзекләндерү эшләре октябрьгә тәмамланырга тиеш булса да. Сидоровка, мәктәп, базар, медицина шәһәрчеге тукталышлары янындагы яңартылган җир асты юллары әзер. Ә менә универсам һәм 7-нче мәхәллә тукталышларында ремонтны тәмамлар өчен тагын бер айлап вакыт кирәк. Соңарып калган ремонтның сәбәпләрен Гүзәл Шихапова белеште. Җир асты аша чыгу юлларында төзекләндерү өчен автомобиль юллары предприятиесе җавап бирә. План буенча ремонтланырга тиешле барлык 7 урында да эшләр октябрь аенда тәмамланачак дип белдергәннәр иде. Әмма кайбер объектларны куллануга тапшыру вакыты кичерелде. Универсам тукталышында урнашкан җир асты аша чыгу юлында ремонт сатуларның кимүенә китерде дип зарлана эшмәкәрләр. Сату кимеде. Шат итә, бардак. Шәһәрдәшләр 2 фронтка бүленде. Кемдер ремонт озак бара дип ачулана, берәүләр эшчеләрнең хезмәтенә хөрмәт белән карый. Ремонта кирәк, но мешать мебель специалларга. Әзрәк бар инде, осторожнарак. Бер ягы эшләнә икән, икенче ягы эшләнмәй, андан ябып куялар. Ну, нәрсә? Аларга тоже бит условия кирәк. Параллельно делали. Чыгу юллары 2 баштан да бер яклап төзекләндерелсен иде. Какая погода? Вот они там не Бүгенге һава торышы әйбәт, урамда эшләсеннәр, яңгырлар башлангач тышкы якны төзекләндерәләр, аннары барысы да җимерелә. Эшчеләр бирдә төзекләндерү 1-2 атнадан бетәчәк дип ышандырды. Буяу, штукатурлау эшләре генә халып бара диләр. Ә менә 7-нче мәхәлләдә ремонтны төгәлләр өчен тагын 1 айлап вакыт кирәк. Бирдә эшчеләр 10 сентябрьдә генә төзекләндерүгә кереште. Шәһәрдәшләр дә аларны ашыктырмый. Желательно, чтобы там лесенки все переделали. Баскычларны яңадан ясасыннар иде, чөнки плитәләр селкенеп тора. Яңадан ясыйбыз диделәр инде. Ремонтны яхшы ясыйлар. Баскычлар яңа ясалган булганга күрә селкенеп торды дип аңлатты эшчеләр. Моңа плитәләр мәгән килеш кешеләрнең йөреп тору комачаулаган. Әмма бу проблеманы хәл итәләр. Гомумән 7-нче мәхәллә һәм универсам тукталышларында сату гөрле иде. Төзекләндерүнең кичектерелүе дә шуңа бәйле. Универсам тукталышында сәүдәгәрләр шул ук урында калган. 7-нче мәхәллә тукталышында алар эш урыннарын күптән түгел генә калдырып киткән. Төзекләндерү тәмамлангач, эшмәкәрләр яңадан үз урыннарына кайтачаклар. Ремонт эшләрен тизрәк бетерер өчен җир асты аша чыгу юлларында 2 сменада эшлиләр. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Җинаятьчеләр корбаннарын җәлеп итү өчен яңа ысул уйлап тапкан. Кичә меңләгән шәһәрдәш шундый иштәлектәге SMS хәбәр алды. Анда бигрәк тә хатын-кызларга сак булырга киңәш ителә. Бу мошенникларның чираттагы алдау ысулымы, әллә чын хәбәрме? Киләсе сюжетыбызда. Ялгыз гына өйгә кайтканда кулына адрес тотып елап торган баланы күрсәгез, аны кичекмәстән полициягә илтегез. Җинаятьчеләр корбаннарын җәлеп итү өчен яңа ысул уйлап тапкан. Шундый иштәлектәге хәбәрне менә бу шәһәрдәшләребез дә алды. Куркытты диялар. Барыбер мондый SMS-лар куркыта, чөнки беренче чиракта без балалар өчен куркабыз. Чөнки аларга бер үзләренә мәктәптән кайтырга, мәктәпкә барырга туры килә. Алар бит бер катлы. Безнең сораштыру күрсәткәнчә, мондай хәбәрләргә бигрәк тә яшүсмерләр ышанучан. Я спрошу, где... Мин баланың кайда яшәвен сорар идем, әлбәттә, өенә кайтырга булышачакмын. Я бы проводила его. Мин аны озатып куячакмын, күңелемә бернинди шик тә кермәячәк. Хәбәрләр пабликлар һәм социаль челтәрләр аша таратылды. WhatsApp аралашу чарасыннан файдаланучылар да аны актив рәвештә бер-берсенә җибәрде. Хокук сакчылары фаразлавынча хәбәрне волонтерлар тарата. Шәһәрдәшләр исә инде төрлечә гуманлый башлады. Бу хәрби комиссариатның солдатлар җыю усулы, яхшы уйлап тапканнар. Эчке эшләр идарәсендә әйтүләренчә, бүгенге шәһәрдә балалар ярдәмендә кешеләрне җәлеп итү очраклары теркәлмәгән. Тик шулай да мондый хәлгә тап буласыз икән, иң беренче 02 телефонына хәбәр итү кирәк. Әгәр дә безнең шәһәрдәшләр балаларны урамда очратсалар, балалар кулында кәгазь булса, алар нәрсә булса да сорасалар, өйләренә итәргә, бу очракта бу балаларны сотрудник полицияларга бирегез. Инде балалар һәм яшүсмерләр белән даими әңгәмәләр, аңлату эшләре алып барырга кирәк. Бу аларны төрле хәлләрдә югалып калмаска өйрәтәчәк. Лесен Ханова, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар.
Отына ортасында үмі, 27-9 йорты янында оғачлар кестелер. 40 еллық тупыллар біздің телерадиокомпания қоршындағына өсе. Шуң әлігі хәлге біз битараф қола алмадық. Оғачларны не үшін кесерге болғанлар, хәбәрчібіз білішті. 8 ағаш кисәргә 62 кеше жәлеп ителде. Ағашлар йортта яшәүчеләргә комачаулаган, җәен мамык очканда аллергия белән җәфа чиккәннәр, көчле җилләрдә ботаклар тәрәзәләргә бәргән, кайбер фатирларга кояш яктысы төшмәгән. Надо рубить. Кисәргә кирәк, алар чыри башлаган, үзләре сынып төшкәнен көтсәң, көтмәгәндә өскә авырга мөмкин. Миңа алай комачауламады, 9-нчы катта яшим, тәрәзәне капламый иделәр. Шулай хәл иткәннәр икән, димәк кисәргә кирәк. Кайбер агачлар электр тимер чыбыкларына тиеп диярлек тора, әмма бу тупылларның 2нче елга очларын гына кисәчәкләр. Һәр агач экология министрлыгында исәптә, кисүгә рөхсәт алыр өчен трак эксплуатация участогы хезмәткәрләре языну гариза язган. Агач кисер өчен вакыт кына түгел, акча да күп киткән. Бер агачны кисеп һәм ваклап яшелләндерү хуҗалыгына илтү 11 000 сумга төшә. Киселгән тупыллар урынына киләсе елга миләш, сирен кебек агачлар утыртырга ниятлиләр. Кайбер ишек алларында шәһәрдәшләр үз көчләре белән чыршылар утырткан. Бик әйбәт утыралар агачлар. Алмагач, сирень агачлары, бик матур булып, шымырт агачы, матур булып чәчәкләр атып утыралар. Менә бу топольлар бик инде яман. Бик биек булса, нитә каплый беренче, икенче этажларның каплана. Утлары да караңгы була инде өйләрендә. Тупылларның зыяны булса да, файдасы да юк түгел. Бу агачларны шәһәрнең үпкәсе диләр. Алар һаваны яхшы чистарта. Шуңа күрә чалыда күбрәк мамык очырмый торган төрләрен утыртырга тырышалар. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Тәрі кішінің фотосурәтін қабір тақтасына қойған үшін штраф төлерге туры келешек. Бірінші отына әлік біз Россия приванонысы Алла Пугачеваның рәсімін қойып, тош ясауын һәм аны сотуға қойған шәһәрдәшібіз турында сюжет көрсеткен едік. Онда жаршының үлген күні 2014 елның 1 ноябрь екені көрсетілі. Хәзір әлігі фотосалонны прокуратура текшіре. Давай, выходи отсюда. Покажите, мы уйдем. Выходи с своей камерой отсюда. Тише, тише. Ты понимаешь, что ли? Иди отсюда, тоже выходи. Қабір ташына Алла Пугачева сурәтін 41 яшьлек Дмитрий Бурмистров ясаған. Улуq салонның хуҗасы да. Шәһәрдәш безнең иҗат төркемен салонында күрүгә шатланмады. Вы достали уже. Вы русский язык понимаете? Выходите отсюда. Қабір ташы салонда юк иде инде. Шәһәрдәш аны сатарга өлгергән булып чыкты. Бу эш буенча прокуратура тикшерү эше кузгатты. Хәзер салон хуҗасының 2 административ хокук бузу очрагы ачыкланды. Беренчедән ул эшмәкәрлек эшчәнлеге белән законсыз рәвештә шөгыльләнгән. Икенчедән реклама турындагы законны бузган. Информация является недобросовестной рекламой, поскольку содержит Бу мәгълүмат дөрес булмаган реклама санала. Хәзер Бурмистровка карата җинаять эше кузгатылды. Административ җаваплылыктан тыш салон хуҗасына җинаять эше дә яный. Безнең иҗат төркеменә йодрыклар белән ташлану эзсез үтмәде. Операторның терсәге җәрәхәтләнде. В отношении этого гражданина Гражданинга карата сугу мәддәсе буенча җинаять эше кузгату турында гариза бирелде. Безнең дәлилләребез бар. Урыннан видеоязма, шаһитлар күрсәтмәсе, сугу үзләре турында белешмә. Реклама менә шундый тискәре нәтиҗәләргә китерде. Дмитрий Бурмистровка 5 000 сумга кадәр штраф яный. Ә инде операторга сугу факты буенча тикшерү эше дәвам итә. Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Газеты журналларға язылырға үлгір. Россия күләмендә абунәчеләр 10 көнлеге башланды. 200-ге якын спортчы арасында ярышып 5 медаль яуладылар. Чаллы көрәшчеләре Казанда зур уңышларга иреште. Только в октябре в бережных аптеках двойная выгода. Даем скидки, начисляем бонусы. Совершите покупку в аптеке, предъявите карту покупателя, получаете скидку и до 15% от стоимости товара в виде бонусов. Уточняйте все о бонусной программе и двойной выгоде в бережных аптеках и на сайте. Я живу не только для себя. Внуки – моя радость. И даже такие проблемы, как артроз и остеохондроз, не пугают меня. Чтобы снять боль, воспаление и наслаждаться жизнью, я выбираю Алмак. Алмак до 30 октября по выгодной цене в аптеках «Родник» и «Аль-Каир». Я читаю журнал «Антенна Теле7», чтобы быть в курсе последних новостей и модных новинок. Всегда под рукой удобная телепрограмма. Вкусные рецепты и идеи для семейного отдыха. Хорошо, когда мы вместе. «Антенна Теле7» в продаже каждую среду. Яңалыклар чарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузиль Мингалимов.
Республика буенча гриппка каршы вакцинация уздырыла. 1 миллионнан артык кешегә прививкалар ясарга планлаштыралар. Грипп ноябрь азагында гына килә дип айыплар. Әмма кискен сулыш авыруларын яктыручылар саны республикада 12 меңнән артып киткән. Хәзер күбесе даруханәләргә йөгерә. Икътисади авыр чорда барысы да арзанрак бәягә сыйфатлы медикаментлар алырга теләй. Мондый даруларны каян табарга? Киләсе сюжетта. Әллә койларга барып изләп йөрисе юк. Икона даруханәләрендә түбән бәядән даруларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Бирдә сатып алучыларны акчаны янга калдырырга өйрәтәләр. Икона – это аптеки. Икона даруханә дискаунтер, ягъни биредә түбән бәяләр. Бер даруханәдә барлык кирәкле даруларның булуы һәм бәяләрнең арзанлыгы авырып киткән кеше өчен мөһим. Сыналган һәм сыйфатлы даруларны арзан бәягә алырга мөмкин. Оешмада даруларның сыйфатын контрольдә тотуга зур игътибар бирелә. Икона сәламәтлек саклау буенча күзәтчелек идарәсе һәм сыйфатны контрольдә тоту үзәге белән хезмәттәшлек итә. Медикаментларны һәр партиясе дә мәҗбүри тикшерү уза. Даруханәдә 4 меңнән артык товар исемлеге. На ценах указано сразу. Без иң түбән бәяне куябыз, шуңа күрә ташламалар юк. Әмма ачылу уңайыннан 15 һәм 16 октябрьдә отышлы акция уза. 12 төрле товарга бәяләр 33%-ка арзанрак. Мондый тәкъдимнәр сирәк була, файдаланып калырга ашыгыгыз. Икона даруханәләрендә һәр клиентка да тиешле игътибар бирәләр. Профессиональ фармацевтлар кирәкле мәгълүмат белән уртаклаша. Мне нравится то, что если... Миңа ошый, әгәр товар даруханәдә юк икән, алар заказ бирә. Алдан шылтыратып әйтергә мөмкин. Билгеләнгән вакытка дарулар әзер була, бик җайлы. Цена снижена. Бәяләр түбән пенсионерлар өчен дә җайлы. Бүген 3 төрле даруны чагыштырып карадым. Бәяләре башка даруханәләрнекеннән сизелерлек аерыла. Коллектив очень хороший чувствуется. Коллектив әйбәт, үз эшләренең осталары. Барысын да яхшылап аңлаталар, аналыкларын да күрсәтәләр. Икона даруханәләре Мәскәү проспектында 129-5 йортында, Апельсин сәүдә үзәгендә Сөембикә проспекты буенча 23-02 йортында урнашкан. Газета журналларга арзан бәядән язылып кал. Россиядә абунәче атналыгы старталды. Ул 15 октябрьдән 25-не кадәр дәвам итәчәк. Аның кысаларында басмаларга ташламалы шартларда язылырга мөмкин. Әйтик, Шәһри-Чаллы газетасын киләсе ярты еллык өчен 15%-ка арзан бәядән яздырып алырга була. Редакциядә гадәти эш көне. Журналистлар һәм чыгару төркеме Шәһри-Чаллы газетасының яңа санын әзерләү белән мәшгуль. Ул иртәгә шәһәрдәшләргә барып ирешәчәк. Газета шәһәр тормышы, кызыклы вакыйгалар белән таныштыра, милли һәм мәдәни яңалыкларны яктырта. Татар гаиләсенә адресланган басма һәрвакыт камилләшү юнәлешендә. Быел күп кенә үзгәрешләр кертте газетага. Эштәлеге ягыннан, бизәлеше ягыннан, яңа сәхифәләр ягыннан һәм дә без фән, мәктәп һәм тәрбия мәсьәләләренә кагылышлы яңа сәхифәне газетабызда чагылдырышта башабыз. Алдагы саннарның берсендә ул старт алачак. Шуңа бәйле рәвештә яшь каләм тибрәтүчеләр үзләре үк әзерләп яңа полоса әзерли башлыйлар. Ул да менә шушы Шәһри-Чаллы газета кысаларында башкарылачак. Шәһри-Чаллы бүгеннән старт алган абунәче атналыгында катнаша. 10 көн дәвамында киләсе ярты еллыкка газетага язылырга теләүчеләр өчен ташламалар каралган. Редакция бәяне 5%-ка, ә инде почта 10%-ка киметкән. Чаллы Татар драма театры директоры Рашат Фәйзрахманов әйтүенчә, артистлар һәрвакыт газетага языла. Коллектив белән редакция дуслыгы инде газета чыга башлаган 1990 елдан бирле дәвам итә. Күпләребез ел сайын күп иттереп язылалар һәм инде безнең театрыбызда 10-15-20 гәҗитне ел сайын үзебезнең хезмәттәшләребез өчен яздырып барабыз. Менә шуңа күрә дә инде без аны көтеп алабыз, чөнки ул безнең турыда күп яза торган гәҗит, безнең турыда гына түгел, гомумән инде шәһәребездә булган бөтен вакыйгаларны яктыртып бара торган гәҗит дип әйтәсем килә. Абунәче атналыгы кысаларында федераль басмаларга да, республика һәм җирле газета журналларга да ташламалар каралган. 6 ай дәвамында табадан гына төшкән язмалар белән танышып барырга теләүче шәһәрдәшләр әлеге мөмкинлектән файдаланып кала ала. Ләйсәнханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Хәзинә мөселман клубы һәм башка дин өлкәсендәге вакыйгалар белән тулырак кыйбла тапшыруда карагыз. Ул ТВ-центр Чаллы телеканалында иртәгә 18:50 эфирга чыга. Ә хәзер спорт яңалыклары. Чаллы көрәшчеләре Казанда зур уңышларга иреште. Республика башкаласында 16-17 яшьлек егет һәм кызлар арасында ирекле көрәш буенча ярышлар узды. Нәтиҗәләр буенча шәһәр балалар иҗаты сараенда урнашкан Олимпийста тәрбияләнүчеләр иң яхшылар рәтендә. Ярышларда барлыгы 200-гә якын спортчы катнашты. 10 шәһәрдәшебез Чаллыдан яклады. Алар ярышлардан 5 медаль алып кайтты.
Спортчылар начар укыйдылар, бик азлар гына укуда да, спортта да яхшы нәтиҗәләр күрсәтә ала. Һәм менә Надир Шукруллоев мәктәптә дә, ярышларда да үзен яхшы күрсәтә. Ул 10нчы сыйныфта укый, аттестатында нибары 3-4ле, калганнары 5ле. Татарстан беренчелегенә узган ярышларда да ул бик яхшы чыгыш ясады, 4 көрәштә дә җиңү яулый. Всем тяжело, но... Барысына да җитешергә авыр, әлбәттә. Укуны гел әнием контрольдә тота. Мин аны тыңлыйм. Шуңа күрә спортта да, укуда да алга омтылам. Турнирдан шәһәрдәшләр 2шәр бронза һәм көмеш медаль яулады, алтын берәү генә. Аны Надир Шукруллоев яулады. Нәтиҗәләр яхшы, әмма тренерлар эшләргә кирәк ди. Ну, выводы какие? Больше. Безгә техника өстендә эшләргә кирәк, көрәштә сирәк кулланылучы алымнарны үзләштерәсе бар. Барысына да өмет бар. Алга таба да шөгыльләнсәләр, Россия дәрәҗәсендә узучы ярышларда катнаша алалар. Хәзер Татарстан беренчелегендә җиңүчеләр Россия беренчелегенә әзерләнә. Ул ноябрьдә Пермь шәһәрендә узачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Сез яңалыклар чыгарылышы карадыгыз. Эфирда Рузил Мингалин булды. Киләсе очрашуга кадәр.